Росы геле бик матур гел, иң күркәме гелләрнең. Кояшка карап елмая, кадерен белеп көннәрнең. Гелләрнең чәчкәле чагы, җәй аенда күңелле. Җәйләр буе купшы гелләр, яулап торды күңелне. Бигрәк матур, бик килешә, нәфис чәчкә тозлары. Шау чәчкәле булып килсен, тагы да килер язлары. Ак розалар сафлык булса, кызыллары сөюгә, сарылы гөлләр сагыш диләр, ышанмыйм алай диюгә. Мин гөлләрне тигез ям, алары тормышның күрке, ул чәчкә хушбуйлар берки. Үзен бер килеп күрче, гөлләрне сөеп туялмам. Күпне карап йөрсәм дә, барган юлларымда үзен һәр көн сайын күрсәм дә. Автор Гөлнур Галимова.